Хабар келді сағат 6 тирасында. Нәрсе деп жазылған еді? Здание школы заминировано. Казанның Мәскәү районындағы 34-нче мәктәп директоры Лилия Насыбуллина уку йортының электрон почтасын көндә йокысыннан торуга ук тикшерә. Бүген дә шулай иткән һәм шомлы хәбәргә юлыга. Отдел образования Кировский Московский район буенча тревожная кнопкага басабыз, самый первый наша. Дальше ФСБ, МВД, 112. Әтиәниләргә класс җитәкчеләре сообщение җибәрделәр. Бүген балалар мәктәпкә килә алмыйлар. Дәресләр үз тәртибе белән электронный технологиялар ярдәмендә. Биредә 752 бала укый, 44 укытучы белем бирә. Бүген иртән алар мәктәпкә килергә дә өлгерми кала. Кайбер мәктәпләрдә укучыларны дәресләргә килгән җирләреннән кире боралар. Менә мисал өчен Киров районындагы 87-нче мәктәп. Сообщение пришло с утра. Иртәдән хат килде, мәктәп җитәкчелеге шунда ук полициягә мөрәҗәгать итте. Барлык тиешле органнарга хәбәр иттек. Мәктәптә булган бүтән укучылар якындагы балалар бакчаларына таратылды. Менә Казанның Яңа Савин районындагы 155-нче мәктәп. У нас гвардия приехала и всех сказали, всех надо убрать. Все, мы ничего не знаем. Школа пустая, абсолютно никого нет. Нәтиҗәдә укучыларны өйләренә тараталар. Күпләр бүген онлайн укыды. Ата-аналар телефондагы чатларда фикер алыша. 11-нче яртыдан да иртәрәк мәктәпкә килмәгез, ул бикле. Мөмкинлек булган очракта өйдә калуыгыз сорала, килеп тормасагыз да ярый. Бу өйрәнүләр генә, ләкин бинаны кинологлар тикшереп чыкмыйча, мәктәпкә беркемне дә кертә алмыйбыз. Әле генә укытучыбыз шалтыратты, бүген укымыйбыз диде. Һәм мондый хәл Казандагы 123 мәктәптә килеп чыга. Һәр хәлдә хокук саклау органнарына башкаларның белем бирү учреждениеләреннән шул кадәр хәбәр килгән. Бу бөтен мәктәпләрнең 3тән 2се һәм хәзерге вакытка кинологлар тикшергән учреждениеләрдә хезмәткәрләр кире эш урыннарына кайтканнар инде. Мәктәпкә янәсе мина куелган дигән хәбәр бу атнаның дүшәмбесе көнне чыкты. Бүген әлеге хәлләргә Казан мэриясе дә үз фикерен җиткерде. Уяу булырга кирәк. Бу очракларда дәресләр өзелсә дә, баланы мәктәпкә җибәргәндә сез дә, без дә шуны белеп торачакбыз. Уку йортында нәрсә генә килеп чыкса да, алар мәгълүматны тикшереп, дөрес карарлар кабул итәчәк. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы да, Эчке эшләр министрлыгы да әлеге хәлләргә аңлатма бирми. Аллага тапшырган инде. Хәзер нәрсә мәктәпкә җирмәскә инде. Бала борчыла инде, барыбер. Анарсын онытыла, видимо. Иштемләр килмәләрне дөрес информация кабул итмим. Әлегә билгеле булганча, мәктәпләрнең берсендә дә иртән алынган хәбәр расланмаган. Террорчылык актлары турында ялган мәгълүмат тараткан өчен 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү каралган. Рәни Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.